Сәлем дуслар! Эфирда Инстахит тапшыру һәм сезнең белән мин Әдилә Гәрәева. Узып барган атнаның иң кызыклы яңалыклары, эссе табадан төшкән премьералары барысы да алдагы минутларда. Гадәттәгечә тапшыруны күңелле яңалыктан башлыйбыз. Эстрадабызның иң романтик җырчысы Илназ Сафиуллин әти булды. Яраткан тормыш иптәше Айгөл кыз бала бүләк итте. Бәбигә Алила дигән матур исем сайладылар. Бәхетле парны чын күңелдән котлыйбыз. Алила әтиле, әниле, алтын канатлы, бәхетле, тәүфыйклы булып үсеп җитсен. Илсия Бадретдинова төркемендә дә күңелле яңалык бар. Инстаграм шилтәрендә зур популярлык яулаган Оливер татар кызына өйләнде. Яшьләргә шиксез мәхәббәт, бәхетле тигез, озын гомер юлы телибез. Хәзер әйдәгез туйдан видео өзеп карыйк. Я желаю вам, чтобы огонь любви никогда не угасал в ваших сердцах. Дуслар, һәр кайсыгызның бу тормышта телефонын югалтканы бардыр. Бу вакытта нәрсә эшләргә икәнен беләсезме? Хакимовлар гаиләсе белә һәм сезнең белән дә бүлешә. Дуслар, bir кызык күрсәтим әле сезгә. Күрәсең? Bütün ишекләрдә иптән торган им. Монда. Вдруг күрми калсак, даже монда да элек кылган. Ничек язган бит әле аны? Юк, ул бөтенесе бер төрле язган, туктале. Анда гына түгел, монда да бар ул хәзер. Бу якта да бар, кара. Петинасы таптымысың? Балакаем, телефонын югалткан да эме. Но әйтә инде барыбызга да. Бербез дә кулак салмаганбыздыр инде күрәсең. Бу тотканда бөтен җиргә ничек язылган язып чыга, ябыштырып чыккан шуны гараж. Ирдән тордык та и күләбез. Табылдымы самланы? Сразу табылды. Сразу менә. Ул алай дип язып чыккач, сразу табылды. Менә бит рецепт бар. Рецепт бар. Артистлар тормышына кызыккан кешеләрнең уйлары бераз икенче якка таба борып җибәрү максаты белән күрсәтергә булдык әлеге видеоны. Зәйнетдин шоу проекты командасының тормышыннан бер көн. Собирай мусор. Чё не оделся до сих пор? Лето на улице. Танки грязи не боятся. Юлия һәм Илнар Куддусовлар амплуаларын үзгәртергә булганнар. Хәзер Илнар гармунда уйный, Юлия бии башлаган. Ничек уйлыйсыз, дуслар, бу уңышлы булачакмы? Тагын бер күңелле яңалык. Популяр җырчы Руслан Зөлкарнәев Башкортстанның ат казанган җырчысы исеменә лаек булды. Русланны ихлас күңелдән тәбриклибез һәм алга таба тагын да зуррак уңышлар, бигрәк үрләр телибез. Кемдер гаилә тормышын башлап кына җибәрә, кемдер бәллүр туен билгели. Башкортстанның ат казанган артисты Марат Шайбаков тормыш иптәше Ләйсән белән гаилә коруларына 15 ел булган. Бу хакта ул үзенең аккаунтына туй фотоларын урнаштырып, бүген безнең туй көнебез. 15 ел, Аллага шөкер, бер улыбыз, бер кызыбыз бар. Тагын озын-озак еллар картайганчы кулга-кул тотынышып яшәргә язсын Ләйсәнем дип язып куйган. Без бу матур теләкләргә кушылабыз.
Премьераларга күчик. Әнвәр Нургалиев хитлар санын артыруны дәвам итә. Соң димә, бу соң дисең микән җырының дәвамымы, әллә үзенә башка аерым җырмы икәнен хәзер тыңлап карагач белербез. Әгәр сөйгән ярыгыз түгел генә я әйе, я юк дип җавап бирми, җафалы икән, бәхетле төркеменең премьерасын тыңлатып, бер сорауга да җавап таба алачаксыз. Матуркаем, тыңлыйбыз. Әйдә матуркаем, аем, җаныкаем тапшаем, аем, я кит, кит, шулай да үзеңне бәхетле ит. Әйдә матуркаем, аем, җаныкаем тапшаем, аем, я кит, шулай да үзеңне бәхетле ит. Бүгенге чыгарылышның соңгы премьерасы Гөлназ Асаевадан. Бу җырның хит булачагы көн кебек ачык. Минем күңел синдә, синең күңел миндә, уйланып таңату, яшерен ярату, беркем дә белмәсен, беркем дә күрмәсен, килмәсен дип күзләй, килмәсен ят сүзләр. Ана да алмыйм, югалта да алмыйм, төшәргә керәсең, үмиткә терәсең, син башканың яна, мин башканың бара, шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Ана да алмыйм, югалта да алмыйм, төшәргә керәсең, үмиткә терәсең, син башканың яна, мин башканың бара, шундый кызык тормыш. Бүгенге Instagram яңалыкларыннан шушылар. Сезгә яхшы кәеф һәм тагын да яхшырак яллар теләп мин Әдилә Гәрәева. Яңа чыгарылышка кадәр сезнең белән сау булашам. Матур ТВ белән бергә калыгыз. Пока-пока.